Своим хозяйским отношением к земле, ответственностью, высоким мастерством вы создаете достойные условия для развития агропромышленного комплекса Пестрячинского района. Агр сәнәгать өлкәсендә эшләүче алдынгы хезмәткәрләрне тантаналы шартларда бүләкләделәр. Питрәчеләрнең хезмәт казанышлары белән Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская да тәбрикләде. Бүләкләр җитәкчеләргә дә, механизатор һәм терлекчеләргә дә тапшырылды. Татарстанның иң яхшы комбайнчысы республика конкурсында җиңүчеләр дип Рацин шәле механизаторы Илшат Мөхәммәтгалиев һәм Акбарс Питрәч хуҗалыгының Илшат Әхмәтов бригадасы танылган. Результаты в нынешнем году у нас у всех отличные. Намолот свыше 2000 тонн. У каждого бригада у нас сплоченная. Коллектив очень хороший. Спасибо нашим руководителям. Бәйрәмгә тәҗрибәле аксакаллар, авыл хуҗалыгы тармагы ветераннары да чакырылган иде. Ne söyleyip bitiretirgan tıgılanarga bir kitap yazırga gerek. Невозможно. Мен бик бәхетле кеше. Гел яхшы кешеләр очрады. Бигрәк тә инде безне эшләде менә республикада Фиграт Акмедьянович Табиев вакытында эшләнде. Безне эчебезне Беляевны, Садыковны, мине 3 районга Алабуга, Набережные Челны и Нижнекамскига секретарь иттереп куйган вакытлары бар иде. Бу көнне 70 тән артык авыл хуҗалыгы өлкәсе алдынгысы лаеклы бүләкләрен алдылар.